Исәмсез, эфирда атна яңалыклар тапшыруы узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсын Нуриева таныштырачакмын. 30 октябрьдән коронавирус инфекциясенә бәйле шикләүләр гамәлгә кертелде. Россия президенты Владимир Путин указы буенча эшләми торган атна башланды. Шулай итеп, соңгы ярты елда коронавирустан прививка ясатмаган өлкән яшьтәге татарстанлыларга мәҗбүри үз изоляция кертелде. Таҗлы вирус шартларында әлмәтлеләр ничек яши? Бу сорауга җавап алдагы сюжетта. Узган тәүлектә Татарстанда таҗлы вирус инфекциясын йоктыручылар саны буенча яңа антирекорд теркәлде. COVID-19 диагнозы 179 кешедә расланган. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 3 кеше чирне читтән йоктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. 36 кеше хастаханәгә озатылган, 143 кеше өендә дәвалана. Казанда 97, Чаллыда 24, Түбән-Кама районында 12 очрак ачыкланган. Республиканың барлыгы 24 муниципалитетында коронавирус очраклары теркәлгән. Шул рәвешле пандемия башланганнан алып республикада таҗлы вирус инфекциясенең 30771 очрагы рәсми рәвештә расланган, 25305 кеше терелгән. Илдә игъланланган мәҗбүри яллар вакытында җәмәгать туклану урыннары 23 сәгатьтән иртәнге 6-га кадәр ябылуда. Сәүдә үзәкләрендә һәм башка объектларга QR-кодлар күрсәтеп кенә кирип була. Шимбәдән башлап санитар эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр мәдәни күңел ачу чаралары үткәрү, шулай ук барлык кибетләрнең төнге сәгатьләрдә эшләве тыела. Дәүләт муниципаль хакимият органнары күн функцияле үзәкләр бу чорда эшчәнлекне штатлы режимда дәвам итәчәк. Ял атнасында эш рөхсәт ителмәгән урыннарда хезмәт инспекциясе тикшереп торачак. Әгәр дә ярамый торып та эшләү очраклары ачыкланса, урындагы затлар штрафка тартылачак. Шул ук вакытта колабызның җәмәгать һәм вакыт транспортында битлек режимын саклау буенча рейдлар көчәйтелде. Роспотребнадзор таләбен үтәмәгән һәм шәхси саклану чараларын кулланмаган пассажирларны штрафка тартырга мөмкиннәр. 30 октябрь сәяси репрессия корбаннарын искә алу көне. Рәсми чыганакларга караганда аларның саны 10 миллионнан артып киткән. Әлмәт районының сәяси репрессия корбаннары җәмгыяте 20 ел элек үк барлыкка килгән. Беренче елларны ул нибары 79 кешене берләштерә. Районда алып барылган актив эш нәтиҗәсендә 2008 елга аларның саны 220-гә җитә. Бүген биредә фаҗигале язмышлары уртак булган 60 яшьтән башлап 95 яшькәчә 100дән артык кеше исәпләнә. Илебез тарихында кара тап булып кирип калган әлеге дәвер шаһитләренең балалары инде үзләре күптән әби-бабай булсалар да, елга бер тапкыр якыннарын искә алу өчен хәтер мәйданына җыела. Теманы Фирая Юнусова дәвам итә. Ел сайын 30 октябрьдә дистәләгән әлмәтлеләр сәяси репрессия корбаннарын искә алу өчен хәтер мәйданында очраша. Биреге алар туганнарын, нигезсез атып үтерүчеләрне, төзәтү хезмәт лагерьларына яки озак вакытка төрмәгә озатканнарны искә алу өчен җыела. Күпләр өчен әле бу шәхси фаҗига. Нахакка гаепләүләр күпме кешенең гомерен вакытыннан алда алып киткән, күпмесенең йөрәген, җанын әрнеткән. Әби-бабалары нигезен, туган як туфрагын соңгы сулышларына кадәр сагындырып яшәткән. Хәтер вакыйгаларга 8 дистә елдан артса да, алар салган карашым халык күңеленнән әле дә җуелмый. Совет власты елларында сәяси мотивлар буенча миллионлаган кеше масса күләм репрессияларга дучар ителә. Әлмәт районында корбан булганнарны 2000 елдан алып искә алалар. Әлеге чарага корбан булучыларның гаиләләренә ветераннар советы Әлмәт муниципаль районы белән берлектә күчтәнешләр әзерләгәннәр иде. Без бүген бөтен Россия белән сәяси репрессиялар корбаннары искә алу көне үткәрәбез. Эпидемик шартлар кайраңкы булу сәбәпле без зур митинг җыймадык бүген. Шулай да бу көнне искә алмыйча калдырмадык. Ветераннар советы рәисе Василий Иванович Самойлов истәлекле бүләкләр әзерләде. Уздырылган чарада идарә башлыклары, ветераннар советы, әлеге чор шаһитләре булганнар һәм җәмәгатьчелек катнашты. Бүген шәһәрдә һәм районда сәяси репрессия корбаны булган 79 кеше гомер кичерә. Бүген шәһәрдә һәм районда сәяси репрессия корбаны булган 79 кеше гомер кичерә. Митингта чыгыш ясап Әлмәт муниципаль районы ветераннар советы рәисе Василий Самойлов сәяси репрессия корбаннарын искә алуны илебез тарихының фаҗига белән сугарылган битләрен хәтерләү булуын билгеләп үтте. Я хотел бы пожелать нашим семьям, которые сегодня есть. Мин әти-әниләре, әби-бабайлары репрессияләнгән гаиләләргә сәламәтлек, иминлек телим. Хәтерне бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Кешеләр әлбәттә бу вакыйгаларга бик тискәре карый. Мин аларның дәүләтебезне гафу итүләрен теләр идем. И люди, конечно, к этому относятся, к тем событиям, очень негативно. Шымлы еллар шаһитләренең саны елдан-ел кими бара. Һәлак булган һәм зыян күргән кешеләрне 1 минутлык кымлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Әлмәт шәһәренең искә алу мәйданында
Siyasi репрессия құрбаннарын иске алу һәм алар хөрмәтенә чәчкәләр кую елда оештырыла. Быел ул пандемия аркасында аз халык белән үтеп китте. Азнакайда да репрессия корбаннарын иске алдылар. Бу көнне райондашлар репрессия корбаннары истәлегенә куелган һәйкәл янында очрашты. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Толырак Эльмира Шәрифуллина сөйли. Төрле елларда илдә барган сәясәт нигезендә административ тәртиптә репрессияләнгәннәрне тагын бер кат искә алу көне бу. Мөлкәтеннән, йорт җиреннән мәхрүм ителеп, илнең тормыш итү өчен шартлары булмаган ерак төньяк һәм көнчыгыш төбәкләренә сөрелгән миллионлаган корбаннарның язмышын хәтердә яңарту көне. Шундай ветераннарыбыз бар. Без инде быел аларны чакырмадык. Чөнки шундай пандемия вакыты бит инде, локдаун вакыты. Biz аларның һәрберсенә барып, өйләренә аларга рәхмәт сүзләре әйтәбез. Шушыны продовольственный пакетлар белән бирәбез аларга һәрберсенә. Шуңа күрә аларга инде аерым игътибар булырга тиеш. Оешмалардан да, безнең тарафтан да без андый көннәрне онытырга тиеш түгел. Кызганыч, иң укымышлы, тырыш якташларыбыз сәясәт корбаннары булдылар. Без бүген аларны искә алабыз, диде социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев. Репрессияга эләккән безнең иң укымышлы, иң алдынгы карашлы кешеләребез, менә алар шактый бүгенге көндә инде бездә 33 кеше калды, алар яшәп киләләр, аларның балалары бүгенге көндә. Чыннан да бер авыр вакытлар менә Марсыз дип китте. Ни өчен кулга алынган, нинди гаибе булган, менә шушларын да алар инде аңламыйча, акланмыйча алар бүгенге көнгә хәтле даже репрессия галләккән кешеләрнең исемнәре акланмаган кешеләргә хәтле бар. Менә аларны без инде онытырга тиеш түгел. Чыннан да тарих инде ул дөреслеккә барырга тиеш. Менә шушы дөреслекне без инде бүгенге яшь җитәкчеләр дип әйтергә кирәк инде. Шушларның төбенә хәтле төшеп, нигезен аңлап, без аларны инде эшне алып барырга тиеш булабыз инде. Хәтер китабы мәгълүматларына караганда, Татарстанда 50 меңнән артык кеше репрессияга дучар булган. Аларның 5 меңнән артыгы атып үтерелгән. Республикаларга, районнарга өстән күпме кешене репрессияләргә кулак дип малын тартып алырга, сөргөнгә сөрергә разнарядкалар килгән. Рима Шергазина 8 айлык вакытыннан ятим кала. 1937 елда әтине эштән алып киткәннәр диде ул. Әнигә бик авыр булды инде, булган инде, дүрт бала белән ялгыз калгач. Иштү бөтенлеген калдырып, бер мунчага алыштырып кайтканнар инде. Үткәнне һәм тарихны үзгәртеп булмый. Иң мөһиме, андый вакыйгалар киләчәктә булмасын. Гадел хөкем йортында Әлмәт шәһәр суды рәисе һәм җирле масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән эшлекле иртәнге аш форматында матбугат конференциясе узды. Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин белән әңгәмә барышында актуаль темалар күтәрелде. Толырак алдагы материалда. Людям нужна судебная защита, люди, то есть об этом нуждаются, и, естественно, вот закрываться и ограничивать права граждан мы никак не имеем права. Тажлы вирус инфекциясы таралуга юл куйма максатыннан эш режимына билгеле бер төзәтмәләр кертелде. Бу суд эшчәнлегендә дә чагылыш тапмый калмады. Беренчедән 2020 елдан бирле халыктан дәвга гаризалары почта аша яки электрон рәвештә җибәрергә кирәк. Гражданнарның мөрәҗәгатьләре дә электрон рәвештә кабул ителә. Шәхси кабул ителәр әлегә туктатылган. Электрон суд эшчәнлеге закон белән билгеләнгән срокларны бозмый. Административ хокук бозуларга кагылышлы эшләрне карау онлайн видеоконференция режимында уза. Җинаять һәм гражданлык эшләре элеккегечә карала. Бу елны Әлмәт районы суд тарихында беренче тапкыр суд присяжныйлар катнашында узды. Судимый имеет право, то есть когда Хөкем ителүче суд утырышы башланганчы әлеге карардан баш тартырга хокуклы. Эшне тикшерү тәмамланганнан соң тикшерү органнары присяжныйлар катнашында эшне карарга язалар. Эш килә, башланыр алдыннан суд әзерлек өлешен җыя һәм тагын бер кат аныклый. Бездә присяжныйлар катнашында 2 гариза бар иде, әмма берәү баш тартты. по одному делу он отказался. Журналистларның сорауларына җавап биргәндә хөкемдар административ, гражданнар һәм җинаять эшләрен тикшерүдән тыш ковидка каршы чаралар кертү аркасында да эш өстәлүен билгеләп үтте. Маска режимын саклау буенча рейдлар барышында ачыкланган хокук бузуларга бәйле зур эш күләме шулай ук хезмәткәрләр җилкәсенә ята. Шулай ук Тәлгат Гаделшин мәгариф өлкәсендә коррупция фактлары барлыкка килүен ассызыклады. В высших учебных заведениях, то есть были Югары уку йортларында вазифаи затлар акча алган һәм моның өчен билгеле бер бәя куйган, ягъни билгеләрне сатып алу факты булды. Бу зур проблема, дипломнар сатып алу вакытыннан ук башланган проблема. То есть
получили преподаватели. Тәлгать Гаделшин сүзләренә караганда, соңгы 10 еллык дәвамында кергән эшләрнең зур өлеше урлаулар һәм талаулар белән бәйле. Ә менә транспорт чарасы белән идарә итүгә бәйлеләрнең саны кимегән. Матбугат конференциясе ахырында Тәлгать Гаделшин суд системасы музее булдыру хакында белдерде. Бу эштә җирле масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре үз редакцияләре архивларында файдалы материаллар эзләп, аның фондына үз өлешләрен кертә алачаклар. Журналистлар үз чиратында суд эшчәнлеген яктыртуны дәвам итәргә әзер булуларын белдерделәр. 1999 елдан 30 октябрьдә илебездә тренер көне билгеләп үтелә. 22 ел дәвамында бу көндә спортчылар үзләренең тренерларын тәбрикли һәм аларга рәхмәтләрен белдерә. 31 октябрь көнне өстәл теннисы спорт мәктәбендә тренерлар көненә багышланган ярышлар узды. Кайсы шәһәр теннисчылары катнашканын һәм әлеге спорт төренең файдасы хакында алдагы минутларда. Ярышлар бер юлы берничә өстәл артында башлана. Барлыгы 48 спортчы көч сынаша. Алар Октябрьский, Ознакай, Бөгелмә, Баулы шәһәрләреннән килүчеләр һәм калабызның Мирас спорт комплексында өстәл теннисы буенча спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр. Спортсмены разбиты по возрастным группам от 7 до 9 лет. Катнашучылар яшь төркемнәре буенча бүленгән. 7 яшьтән 9 яшькә кадәр, 10-нан 12-гә, 15-тән 19-га һәм өлкәнрәк. Һәр төркемдә җиңүчеләрне бүләкләр һәм мактау грамоталары көтә. Третье место будут награждаться подарками и почетными грамотами. Өстәл теннисы кулларның хәрәкәтчәнлеген үстерүгә уңай тәэсир итә. Кулларның вак моторикасын үстерә, кул һәм беләсек мускулларын ныгыта. Теннис ул менә күзне әйбәтләндерә. Ул файда бирә аякларны ныгыта. Үзе вид спортта ул бик кызык уен. Мин шөгыльләнә башладым 5-нче класста. Шөгыльләнә башладым, менә команда уйныйм. Руслан Сапаровка 16 яшь, өстәл теннисында ул 7-нче ел. Илья Васюткинга 18, ул 10 ел шөгыльләнә. Егетләр алга таба да бу спорт төрендә калырга теләүләрен яшерми. 6 яшьлек Диана да шул фикердә. Аның тәҗрибәсе 2 ел. Я хочу заниматься каждый день, потому что Мин һәр көнне шөгыльләнергә телим. Миңа инде 2-нче ракетка бүләк иттеләр. Мин әйбәт шөгыльләнәм. Мне уже подарили вторую ракетку. Я хорошо занимаюсь теннисом. Өстәл теннисы популяр спорт уены. Ул көндәшләрнең ракетка ярдәмендә шарчыкны теннис өстәленә аркылы тарттырылган сетка аша бер яктан икенче якка җибәрүеннән гыйбарәт. Көндәшләр чиратлашып рәттән икешәр подача ясый. Һәр сет 11 очкога кадәр дәвам итә. Әлегә шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Курбанов. Сезнең белән саубуллашабыз.